Безнең почтабызда тагын бик матур бер котлау хаты бар. Шәшми түкми, бер сүзендә алмаштырмыйча мин аны укып китәсем килә. 14 июньдә Иске Кулатка бистәсендә туып үскән Исхаков Зәкәрия Яхьевичка 65 яшь тула, дип башлана әлеге котлау хаты. Ул үзенә яшьтән үк төзүче һөнәрен сайлап ала. Дуслары белән алар мәчетләр, мәктәпләр, балалар бакчалары төзелешләрендә катнашалар. Инде аларны белмәгән кеше район күләмендә дә бик аздыр. Бик күпләргә яңадан өйләр салып җибәрергә ярдәм итә ул. Яраткан тормыш иптәше белән бергә алар инде 40 ел гомер итәләр. Ике яраткан кыз балаларын үстереп, олы юлга бастырып, бүгенге көндә аныклар карарга ярдәм итәләр. Хөрмәтле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез, яраткан бабакаебыз. Сине чын күңелебездән олы юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләрнең иң мөһиме алдагы тормыш юлларыңны иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үткәрергә язсын. Туасы таңнарың өметле, көннәрең тыныч, гомер юлың якты кояш кебек булсын. Кайгы хәсрәт күрмичә, балаларыңның һәм оныкларыңның хөрмәтен, туганнарыңның йөрәк җылысын тоеп, саулыкта, шатлыкта гомер итәргә насыйп итсен. Безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле булганың өчен рәхмәт сиңа. Котлы булсын синең туган көнең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Кырыш кебек булсын исәнлегең, кояш кебек булсын гомерең. Без телибез кадерлебез сиңа, шатлыкларның иң олысын, бәхетләрнең мәңгелеген генә, ә юлларның тигез турысын. Иң изге теләкләр белән хатының Зөлфирә Җаннатхановна, кызларың Гөлнара, Гөлфия, киявең Рөстәм, оныкларың Артур һәм Данил. Кадерле Зәкәрия Яхьевич, чын күңелдән без дә якыннарыгызның теләкләренә кушылабыз һәм бүген каршылаган матур 65 яшьлек юбилеегызны котлап, күркәм җыр сезгә багышлыйбыз. Бәхетле булыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак, яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле,
яшә